Biz bugün Penza өлкәсендә республиканың bütün Россия Сабан тойында шушы татар уртарын ясадык. Без инде елда-ел төрле регионнарга чыгып, шушы татар халкының гореф-гадәтләрен, татар халкы ничек яши, бөтенесе барсында күрсәтелгән. Безнең үзебезнең завод фабрикалар белән монда күрсәтелгән. Анда итек фабрикасы, медаль заводы, тегү фабрикасы, шулай ук музей, мәчет менә салынып куелган. Монда инде үзебезнең фольклорный ансамбльләрне, артистларыбызны алып килеп, татар халкы ничек яши, нинди көн күреше татар халкының барысы да күрсәтелгән. Тулайым Сабан туйга бик әзерлек бик күчле, регионнан да, Пенза областындагы бик матур итеп әзерләгәннәр күрәбез. Күп кенә предприятиелар, оешмалар, район күрше регионнар, Башкортстаннан да килгәннәр. Инде бик зур Сабан туй, бик матур бара, погода бик яхшы. Барыгызны бәйрәм белән тәбрик итәм.